Зәйдә ел сайын Раштуа чаңгы ярышы уздыру гадәте яшәй, быел да ул зур оешканлык белән узды. Яңа шәһәр урман буе бу көнне ярышлардан гөр килеп торды. Бүген һава торышы шул кадәр матур. Инде ул безнең январь башыннан бирле матурдыр. Яңа елның гына матур гына карлар явып китте. Һәм безнең инде беренче бүтән бәйрәмнәрдә шушы чаңгы мәйданы эшли, чаңгы трассасы эшли. Бүген барлык теләүчеләр үзләрен чаңгы ярышларында сынап карадылар. Мине шунысы куандыра. Бүген безнең 5 яшьтән алып 82 яшькә кадәрге сәламәт яшәү өчен популяр сөючеләр бар. Менә яңа гына Юрий Анатолий Павлович аңа быел 82 яшь тула. Стартка чаңгы спортын үз итүчеләр чакырылды. Узышка килүче һәркемнең күңеле гөр, аларда ярышлар көчле иде. Очень прекрасное мероприятие. Яхшы чара, барысы олысы кешесе дә катнаша. Менә минем Раштуа чаңгы ярышларында беренче мәртәбә катнашуым ди Владимир Антипов. Үз чаңгылары белән килмәүчеләргә аларны прокатка алу мөмкинлеге дә булды. Каникул көннәрендә биредән кеше өзелеп тормады. Бу кышкы каникуллар вакытында бик күп кешеләр килде монда. 1 январьда инде сәгать 3-тә монда бик күп кешеләр килде. Халык бик бердәм, бик актив, дуслары белән, туганнары, балалары белән бик күп кешеләр килә. Гаилә дуслары белән киләләр. Бик матур, бик күңелле кеше ял итә. Раштуа чаңгы ярышларына гаиләләре белән килүчеләр шактый булды. Кыскасы 5 яшьтән алып 80 яшькә кадәр булучылар чаңгы юлларын иңләде. Шул рәвешле зәйлиләр саф һавада ял итеп чаңгы юлларын иңләде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.